13 сентябрь бердәм тауыш бирү көнендә 5-нче чакырылыш муниципаль район советына депутатлар сайлаулар һәм бер мандатлы 1-нче сайлау округы буенча 28-нче чакырылыш Карабаш авыл советы авыл җирлеге советына депутатларны өстәмә сайлаулар бердәм һәм оешкан төстә үтте. Районда барлыгы 58 сайлау участогы оештырылып, тауыш бирергә хокуклы булган 25568 сайлаучы, ягъни 66%тан артыгы үзенең гражданлык бурычын үтәде. Айрым участокларда сайлаучылар бик бердәм килделәр. Кандидатлар төрле партиялардан булып, аларның да вәкилләре берәүләре участок комиссиясе агзасы, икенчеләре күзәтүче буларак тауыш бирү барышын күзәтте. Әлеге сайлаулар Илеш районында яшәүче халыкның үз язмышына битараф булмавын, демократик юл белән районны уңайга үзгәртергә теләге барлыгын исбат итте. Югары Яркәйдәге 1-нче балалар яшь-үсмерләр спорт мәктәбе учреждениесендә урнашкан 2113 санлы сайлау участогы райондагы барлык участоклар кебек иртәнге 8-дә үз эшен башлап җибәрде. Биредә алдан ук 49 кеше үз гражданлык бурычын үтәп өлгергән иде. Барлыгы участокта 1108 сайлаучы теркәлеп, аларның 14-е беренче тапкыр гражданлык бурычын үтәде. Төрле сәбәпләр белән сайлау участогына килә алмаучыларга комиссия әгъзалары аларның йортларына барып, сайлау хокугын гамәлгә ашыруга ярдәм итте. Әйткәндәй, сайлау комиссиясе составына тәҗрибәле үз эшенең зур осталары булган кешеләр кергән. Аларның һәрберсе сайлаучыларны тиз арада хезмәтләндерде, тоткарлыкларга юл куймады. Иң беренче булып Рим Ярмөхәмәтов лаеклыга үз тавышын биреп өлгергән иде. Карабаш авылындагы 2085 санлы сайлау участогына да халык үз тавышын бирергә иртә белән килә башлады. Участокка теркәлгән 450 кешенең иртәнге 9 сәгатькә 35-е үз тавышын биреп өлгергән иде. Биредә район советы белән бергә Карабаш авыл советының 1-нче округына депутатлар сайланды. Иртәнге сәгатьләрдә муниципаль район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин да гражданлык бурычын үтәп тавышын бирде. Гомумән алганда участокка килүче һәрбер сайлаучыны участок әгъзалары санитар гигиена таләпләрен төгәл үтәп, гражданнарны маскада һәм перчаткаларда хезмәтләндерде. Тавыш бирүдә катнашучыларның кулларын йогышсызландыру өчен антисептик әйберләр кулланылды, тән температурасы тикшерелде, идәннәрдә кирәкле санитар ераклыкны билгеләү өчен махсус тамгалар куелган иде. Тәлгат Рахманов исемендәге урта мәктәптә урнашкан 2114 сайлау участогында да барлык профилактика чаралары төгәл үтәлде. Сайлаулар тыныч һәм ачык узды, дип билгеләде комиссия рәисе. В нашем избирательном участке под номером 2114 всего зарегистрировано 1425 избирателей. Из них 35 человек проголосовали досрочно, 10 человек проголосовали на дому. В избирательный участок пришли по примерным подсчетам больше 500 избирателей, что составляет около трети всех избирателей. Сайлау нәтиҗәләренә килгәндә 5-нче чакырылыш муниципаль район советына түбәндәге кандидатлар депутат итеп сайланды. 1-нче округ буенча Татьяна Васильева, 2-нче округ буенча Илшат Набиев, 3-нче округ буенча Ноэль Гайнуллин, 4-нче округ буенча Илгиз Хамитов, 5-нче округ Альберт Карипов, 6-нчы округ Гульнара Кашапова, 7-нче округ Венер Гыйлданов, 8-нче округ Вадим Авзалов, 9-нчы округ Рим Шамсутдинов, 10-нчы округ Рубин Галимов, 11-нче округ буенча Ноэль Кашапов, 12-нче округ буенча Федрат Якупов, 13-нче округ буенча Хамид Узаманов, 14-нче округ буенча Ойдар Мөхәрләмов, 15-нче округ буенча Рәвис Зарипов, 16-нчы округ буенча Ойрат Нәбиев, 17-нче округ буенча Озамат Рахманов, 18-нче округ буенча Неля Әхмәтова. Сайланган депутатларыбыз халык ышанычын аклар, районыбыз үсешенә йогынты ясар дигән өметтә калабыз. Алина Хадимуллина, Айгөл Муллаянова, Луиза Шарафетдинова, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.